إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا غلمنرны барлыкка китергән, халык иткән, безләрне юктан барлыкка китергән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ, Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә туры юлга кире күндерә алмас. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кемне дә булса рәхмәте белән туры юлга чыгарырга, инде аны беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһка хакыйкый тақвалык белән тақва булыгыз, куркыгыз Аллаһ Раббыгыздан, һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки, бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җипләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр" дип әйтте. Мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбезнең дә булган бурычы ул тәкъвалыктыр. Һәммәбез дә йөрәкләребезне төрле ширләрдән, төрле бузыклыклардан сакларга тиешбез. Чөнки йөрәк кешенең сәйyiде, кешенең тәненең сәйyiде, башлыгыдыр. Һәм тән белән ничек хакимлек итсә, тән шундый булыр. Һәм инде кешенең бүтән тәне аның йөрәгенә буйсынадыр. Һәм әгәр дә аның йөрәге туры юлда, истиқамәттә булса, изгелектә булса, аның тәне дә нәкъ шулай булыр ди. Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Дөрестлектә тәндә бер ит кисәге бардыр" дип әйтә. Ул ит кисәге әгәр дә яраклы хәлгә килсә, бүтән тән дә яраклы хәлгә килер ди. Әгәр дә ул бузылса, бүтән тән дә бузылыр дип әйтә. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, иң кадерле, иң дәрәҗәле әгъза ул йөрәк булып тора. Һәм аның белән бер рәттән ул әле иң куркынычта әгъза булып торырга ди. Иң куркыныч әгъзада булып тора. Чөнки тәнгә зур тәэсир итеп, идара итеп, яхшыга үзгәрергә иң авыр булган әгъза булып тора. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без йөрәгебездәге булганны бары тик Аллаһ Тәгалә генә белә. Аны күршебез дә белә алмый, аны хатыныбыз да белә алмый, аны якын туганнарыбыз да белә алмый, бары тик Аллаһ Тәгалә генә. Һәм шуңа күрә аны үзгәртергә дә, аның үстендә эшләргә дә иң авыры булып тора. Һәм йөрәк сәбәпле әгәр дә кеше туры юлга килсә, аны Раббысы туры юлга кире кайтара. Әмма йөрәге Аллаһтан ерак булса, йөрәге каты,
бузык булса, йөрәге дә куркыныч астында калыр. Йөрәк күңел афәтләре һәм ширләренә бирелергә мөмкин. Мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, дөрестлектә йөрәккә үтеп керүче иң куркыныч ширләрнең берсе һәм кешене адашуга китерә торган иң зур авыруларның берсе ул хөсетлек шире булып тора. Көнләшү булып тора, көнчелек, хәсәд дип әйтелә. Һәм шунлыкта җәмәгать менә шушы шир кешене төрле зур авырлыкларга китерә, аның тормыш ямен бетерә, аңа гөнаһларны, бузыклар дөньясына китерә, һәм нинди генә йөрәккә кермәсен, ул шул йөрәкне боза башлый. Хәзерге заманда да һәм киләчәктәге булган, алдагы тормышындагы булган хәлен дә авыр хәлгә китерә. Һәм көнчелек уйлап карасак, мөхтәрәм җәмәгать, ул бик каты борынгы шир. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Адәм алейһиссаламны барлыкка китергәннән соң чыккан иң зур бер шир булды, авыру булды. Иблис ул нәрсә эшләде? Ул Адәмдән көнләште. Син аны ди туфрактан яраттың, ә мине уттан яраттың ди. Ут туфрактан хәерлерәк дип, ул үзен югары куйды. Һәм шул сәбәпле Аллаһ Раббыбыз аны ләгънәт кылды, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә галимнәр әйтәләр, Аллаһка каршы чыккан иң беренче гөнаһ ул көнчелек гөнаһы булды дип әйтәләр. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Адәм алейһиссаламның ике улы Кабил белән Хабил, һәм Кабил Хабилне үтерә. Ул үтерүгә нәрсә китерде? Көнчелек шире китерде, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук илчеләр дә халыкларга, пәйгамбәрләр халыкларга килгәндә, аларга каршы чыгучылар, имансызларның башлыклары, алар күпчелек вакытта көнчелекләре сәбәпле, пәйгамбәрләрне күрә алмау, алардан көнләшү сәбәпле аларга душманлык күрсәттеләр. Һәм шуңа күрә хәтта безнең тормышыбызда да, хәзерге вакытта да матур гына җирдән, намаз укый торган, ураза тоткан, изгелек кылып йөри торган җирдән ике кеше кинәт бер-берсенә душманлаша башлый, бер-берсен турында гайбәт сата башлый, вижданнарын пычраталар. Менә аларның да сәбәбе җәмәгать күп кенә вакытта көнчелек булып тора. Һәм Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Ам яхсудуна ан-наса ала ма атаһумуллаһу мин фадлиһ, фaqad атайна ала Ибраһима ал-китаба вал-хикма ва атайнахум мулкан азима." Аллаһ Тәгалә әйтә, үз рәхмәтеннән бүләк итеп биргән нигъмәтләргә карап, алар көнләшәләрмени? Без инде Ибраһим гаиләсенә һәм нәселенә китапта һәм хикмәтлелек тә биреп, аларга зур мөлк, хакимлек тапшырдык дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадисләрендә безне еш кына көнчелек афәтеннән кисәтә иде. Һәм шул хадисләрнең берсендә пәйгамбәребез әйтә: "Кеше хакында начар уйлаудан сакланыгыз. Начар уйлар иң ялган сүзләр булып торадыр. Бер-берегезне тикшереп йөрмәгез. Бер-берегезгә жасуслык кылмагыз." Жасуслык кылмагыз дигән сүз шпион итеп йөрмәгез ди бер-берегез артыннан дип әйтә. Һәм бер-берегездән көнләшмәгез, бер-берегезгә нәфрәтле булмагыз, бер-берегезгә борылып ташлап китмәгез дип әйтә. Эй Аллаһ куллары, бер-берегезгә туганнар булыгыз дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең арабызда душманлыкка китерә торган, араларыбызны боза торган күп кенә гөнаһларны эшләүдән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям безне тыя иде. Һәм шул исәптән көнчелек ширеннән дә безне тыйды. Шулай ук икенче бер хадисендә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям көнчелек кешенең динен бетергәнлеген дә күрсәтеп тора. Әйтә: көнчелек кешенең динен бетерә дип әйтә. Һәм пәйгамбәребез әйтте: "Сезгә кадәр яшәгәннәрнең ширләре сезгә дә әкренләп үтеп керә башлады" ди. Ул ди ике шир дип әйтә: көнчелек һәм нәфрәт. Нәфрәт ягъни бер-береңне күрә алмау, бер-береңне яратмау. Һәм бу ширләр кыручылар булып тора дип әйтә. Ләкин алар ди кешенең шәшен кырмыйлар дип әйтә. Әмма ләкин кешенең иманын кыралар дип әйтә. Ягъни, менә шәшен алдырганда кеше бүтән шәшләрен кырып ташлап бер пеләш кала. Шулай бит, бер шәш бер түге әсәре калмый. Менә көнче кешедә, нәфрәтле кешедә нәкъ шулай шушы ширләре сәбәпле үзенең динен нәрсә эшли? Әкренләп кырып
юкка чыгарып бетерә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безне бу ширдән сакласын. Һәм инде менә көнче кешенең хәлен карасак, көнче кеше, мөхтәрәм җәмәгать, ул үзе ширли башлый шул шир белән. Һәм аның белән бер рәттән аның бөтен дөньясы да караңгылана башлый. Аның эчендә ут янып тора, ул тыныч кына утыра алмый, аның эчендә дөрләп утлар яна. Аның күңел тынычлыгы, тормыш тынычлыгы югалып бетә башлый. Һәм шулай итеп аның гөнаһлары да артканнан арта башлый, һәм дине дә әкренләп югала башлый. Һәм ахыр чиктән Алла сакласын, кешенең бөтен изгелекләрен, бөтен әҗр-савапларын да юкка чыгарырга мөмкин. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Көнчелектән сакланыгыз, дөреслектә утынны янгын ашаган кебек, көнчелек тә изгелекләрне ашый", дип әйтә. Ничек иттереп тиз безнең утыннар янып бетә? Бер сәгать эчендә зур кычактан берәй-бер дә калмый. Менә шулай итеп кешенең изгелекләре дә көнчелек сәбәпле юкка чыга. Әле алай гына түгел, мөхтәрәм җәмәгать, көнче кеше кыямәт көнендә зур хәсрәткә очрар. Зур кайгыга очрар һәм үзенең изгелекләрен югалтып бетерер. Һәм шуңа күрә нәрсә соң ул көнчелек? Ничек аны аңларга? Галимнәр әйтәләр, көнчелек дигәннән, ягъни әгәр дә кеше башка кешедәге Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне күреп, шул нигъмәтләрнең югалуын теләсә дип әйтә. Әгәр дә башка кешедә нигъмәтләрне күреп бетсен иде, югалсын иде, юкка чыксын иде дип, аңа начарлыклар теләү, менә шул көнчелек булып тора. Әгәр дә берәрсе, мәсәлән, машина алса, затлы машина булса, шул хәтлек йөрәге яна башлый, әшәкләнә башлый, эштән уйлый башлый, бәрелеп чукынып бетсәң иде дип әйтәләр кайсы берләре. Юкка чыксаң иде, рәхәтен күрмәсәң иде дип әйтәләр. Кешенең әгәр дә мәсәлән яхшы йорты булса, кешенең тәүфиклы, әдәпле балалары булса, хәтта кайсы берләре, Алла сакласын, бик куркыныч сүзләр әйтәләр. Балаларының рәхәтен күрмә дип әйтәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Менә бу көнчелекнең иң әшәке күренгән сурәтләренең берсе. Кайсы берләре хәтта менә теге кайсы бер вакытта хәтта теге көләргә туры килә аның көнчелегеннән. Шәһәр уртасында бүреләр ашап бетерсен дип дуга кылган кешеләр бар, мөхтәрәм җәмәгать. Уйлап карагыз, шәһәр уртасында бүреләр ашап бетерсен ди. Ягъни бөтен башына көнчелек капкан, аңа әшәкелек тели. Хәтта акылга сыймаслык дугаларны да әйтеп куя җәмәгать. Һәм шуңа күрә көнчелек ул зур адашудыр. Һәм шулай итеп көнчелек Аллаһ биргән нигъмәтне башкада күреп, шул нигъмәтнең юкка чыгуын теләү булып санала. Әмма ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, менә кайсы бер вакытта кеше башка кешедәге булган нигъмәтләрне күрә дә, миңа да булсын дип тели башлый. Минем дә шундый әйберем булса иде, минем дә шундый хатыным булса иде, минем дә шундый иманлы балаларым булса иде дип, кайсы бер вакытта кешеләр башкаларына шулай карыйлар. Һәм ни өчендер без моны хаталы рәвештә моны да көнчелек дип атыйбыз. Әмма ләкин бу көнчелек түгел, бу хөсетлек түгел, бу ымсыну булып санала. Ягъни кешедән күреп, күзләрең төшеп, әмма ләкин ул кешегә начарлык теләмичә, үзеңә теләү, ул җәмәгать ымсыну дип санала. Шуның белән бер рәттән әйтергә кирәк, ымсыну җәмәгать бер дә яхшы хәл түгелдер. Бер дә яхшы эш түгелдер, чөнки ымсыну безнең һәрбер кешедә ымсыну булырга тиеш. Ләкин нинди эшләргә, нинди гамәлләргә җәннәткә илтүче эшләрдә ымсыну булырга тиеш. Изгелекләр кылуда ымсыну булырга тиеш. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз Мутаффифин сүрәсендә әйтә: "Ва фи залика фальятанафасил мутанафисун." Җәннәт нигъмәтләрен зикр иткәннән соң нәрсә ди? Менә шушы эшләрдә үзара узышыгыз дип әйтә. Менә шушы эшләрдә бер-берегезне уздырыгыз ди. Менә шушы эшләрдә бер-берегезгә карап ымсынып, мин дә күбрәк эшлим әле, мин дә тагын яхшырак изгелек кылыйм әле дип, Аллаһ ризалыгы өчен хәерле гамәлләр кылырга тиешлебез. Шулай ук Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Ике генә кешедән генә көнләшеп була" дип әйтә. Беренчесе, әгәр дә ул кешегә Аллаһ Тәгалә гыйлем, хикмәтлелек бирсә, аңа карап: "Эй Раббым, миңа да шундый гыйлемне бирсәң иде, мин дә шулай кешеләргә таратсам иде" дип уйлау, менә бу хәерле ымсыну булып тора. Һәм икенчесе исә, Пәйгамбәрбез әйтте, әгәр Аллаһ Тәгалә берәр кешегә күп байлык биреп, һәм шул кеше шул байлыкны бары тик Аллаһ юлында
хаклык юлында сарыф итсә, менә шул кешедән дә ымсынырга була. Я Раббым, ничек итеп аны байыттың? Миңа да шул байлыкны биреп, мин дә шулай изгелекләр кылсам иде. Мин дә шулай хәерле гамәлләр кылсам иде, шул акчаны синең юлыңда сарыф итсәм иде дип теләү, менә шул була җәмәгать рөхсәт ителгән ымсыну. Һәм шуңа күрә җәннәткә илтүче изгелек гамәлләрендә ымсыну булырга тиеш. Ә калган дөньяви гамәлләрдә ымсыну мәкрух булып санала дип әйттеләр галимнәр. Димәк, көнчелек иң беренчесе кешедәге булган нигъмәтнең бетүен теләп харам, зур гөнаһ, әмма ләкин кешегә дөньяви мәсьәләләрдә ымсыну мәкрух, нежелательно, лаеклы түгел, мөселман андый булырга тиеш түгел. Әмма ләкин әгәр дә кеше шушы пәйгамбәребез әйткән изгелек юлларындагы булган кешене күреп, аңа ымсына икән, мин дә шулай эшләсәм иде дип уйлый икән, менә монсы рөхсәт ителгән ымсыну булып тора. Һәм шуңа күрә хәтта кайсы бер вакытта бу төр ымсынуны ак көнләшү дип атыйлар. Белая зависть дип атыйлар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, көнләшүдән сакланырга тиешлебез һәммәбез дә. Көнләшү шире әгәр дә үтеп керсә, ул беркемне дә карап тормый. Зур яшькә җиткән өлкән кешене дә йыгып сала, гыйлеме булган галим кешене дә йыгып сала, изгелек кыла торган, хәерле гамәлләр, гыйбадәтләр кыла торган изге кешене дә йыгып сала, мөхтәрәм җәмәгать, беркемгә дә карап тормый. Һәммәсен дә харап итәргә мөмкин. Алла сакласын. Һәм шуңа күрә көнчелеккә китерә торган сәбәпләрдән арынырга кирәк. Көнчелеккә илтә торган юллардан сак булырга кирәк. Һәм галимнәр әйтәләр, көнчелектән саклану юлларының берсе ди, ул ди, белеп тору. Чөнки көнче кеше Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә каршы чыккан кеше икәнлеге. Ягъни, бөтенебез дә белергә тиешбез. Көнләшүче кеше Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә ризыгын бүлеп бирде. Һәрбер кешегә тәкъдирен язып билгеләде. Кемдер бай булачак һәм бай булып үләчәк, кемдер ярлы яшәп, ярлы үләчәк, һәрбер кешенең тормышын билгеләде. Ә көнче кеше шул нигъмәтләрне күреп көнләшкәндә, бетүен теләгәндә, ул димәк Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә каршы чыга. Димәк, аңа бу ошамый. Димәк, ул бу Аллаһ Раббыбызның тәкъдирен гаделсез дип уйлый башлый. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбез дә шул хакта исебездә тотырга тиешбез. Көнче кеше Аллаһка каршы чыккан кеше. Көнче кеше Аллаһның дошманы. Һәм шуңа күрә шул көнчелектән котылу турында уйланганда, кемебезнең Аллаһ дошманы буласы килә. Кемебезнең Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә каршы чыгасы килә. Беркемдән дә чыгасы килмәй. Һәм шуңа күрә, әгәр дә көнчелек шаткылары башлана икән, көнчелек ышкыннары әзрәк нитә икән, ул без аны шундук сүндереп, юк, я Аллаһ, синең дошманың булырга теләмим. Я Аллаһ, мине сакла бу ширдән дип мөхтәрәм җәмәгать, без Аллаһ Раббыбызның тәкъдиренә буйсынырга тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте: "Ахум юқсимуна рахмата раббик, нахну қасамна байнахум ва маишатахум фил хаяти дунья ва рафa'на ба'дахум фауқа ба'дин дараджат." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алармыни Аллаһның рәхмәтен бүләләр. Без алар, ягъни кешеләр арасында яшәү нигъмәтләрен бүлеп бирдек, һәм кайсы берләрен башкалары арасында күтәрдек", дип әйтә Аллаһ Тәгалә Зухруф сүрәсендә 32-нче аятта. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ризыкны син бүлмисең, ризыкны Аллаһ Тәгалә бүлә. Һәм шуңа күрә көнләшүче, ул көнләшү урынына: "Я Раббым, я Аллаһ, миңа нигъмәтләреңне насип итсәң иде" дип дуа кылуы, менә шул җәмәгать хәерле эш булыр. Һәм шуңа күрә менә бу әйберләрне белү көнчелекне бетерә торган сәбәпләренең берсе. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, көнчелекне бетерә торган икенче бер сәбәп, аны һәрберебез дә белергә тиешбез, ул җәмәгать кешенең көнләшкәндә бөтен тормышының яме бетә. Бөтен тормышының тәме югала. Чөнки аның эчендә әйткәнемчә янгын, ялкын, ул тынычлап утыра алмый. Нигә моны кыбар, минеке юк, нигә буны кыбылай, минеке юк дип инде ул кайгы хәсрәттә үтә. Һәм аның бөтен тормышы депрессиягә әйләнә, аның бер рәттән шуның белән дине дә әкренләп югала, гөнаһлары да арта башлый. Һәм шуңа күрә галимнәр әйттеләр, көнчелек ди үзе генә килми дип әйтә. Ул үзенең артыннан әле башка гөнаһларны да ияртеп килә ди. Кеше көнләшә башласа,
көнләшкән кешесе турында гайбәт сөйли башлый, сүзләр таратып йөри башлый, кешене тикшереп йөри башлый, артыннан һәрвакыт күзәтә, жасуслык кыла, хаталарын, ялгышларын эзли башлый, кешегә насихат кылам дип, аны юри, мыскыллый һәм инде тәнкыйтьли башлый. Менә булар җәмәгать һәммәсе дә көнчелеккә ияреп килгән, көнчелеккә утырып килгән, менә шушы зур гөнаһлар булып санала. Һәм шуңа күрә кем көнләшергә тели икән белсен, ул шушы гөнаһысы белән бергә әле башка гөнаһларын да эшләячәк, алардан имин калмаячак. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук көнчелекне бетерә торган сәбәпләренең берсе, ул җәмәгать, әгәр дә кеше үзенең йөрәгендә көнчелекнең туганын сизә башласа, кемгә көнләшә, шуның турында дуга кылуы җәмәгать. Бәрәкәт сорап, я Раббым Аллаһ машинасына бәрәкәт бир, хәерле имин рәвештә гомер итсен. Я Раббым Аллаһ йортын киң кыл, бәрәкәтле кыл, бәхетле яшәсеннәр гаиләсе белән. Һәм һәрбер әйберсенә көнләшкәндә шулай бәрәкәт сорап, әгәр дә ул дуга кылса, мөхтәрәм җәмәгать, һичшиксез бу көнчелекне бетерә торган, юа торган бер ысулларның берсе булып тора. Һәм ул тормышта тәҗрибә ителгән ысул. Это уже на практике использованный метод. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, тормышыбызда, чөнки һәрберебез дә адәм балалары. Һәрберебез хаталанабыз, шулай бит беребез дә фәрештә түгел. Беребез дә яңа туган, анасыннан яңа чыккан сабый бала шикелле түгел. Һәрберебезнең бер генә тапкыр булса да хата кылганыбыз бар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә шайтан васвасасы белән шушы көнчелек шире үтеп керә башласа, кемнән көнләшәбез, шуның өчен дуга кылыйк җәмәгать. Һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән ярдәмен сорап, я Раббым, йөрәкләребезне пакласаң иде, саф кылсаң иде, көнчелек ширләреннән азат итсәң иде, дип дуга кылу шул булып тора җәмәгать. Инде бетерә торган ысулларның берсе. Һәм инде соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә шөкерле булу. Көнче кеше, ул шөкерсез кеше, ул туя белми торган кеше, ул канәгатьсез кеше. Шулай бит, аның нинди генә нигъмәте булмасын, Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә генә бирмәсен, ул һәр вакытта аннан да зуррак, аннан да кәефлерәк, аннан да яхшырак булган кешеләрне табып, алардан көнләшәчәк. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, көнчелекне бетерә торган сәбәпләренең берсе Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү. Аллаһ Раббыбыз биргән нигъмәтләрдән канәгать булу. Әлхәмдүлилләһ, шушы нигъмәтләрең бар. Әлхәмдүлилләһ, бүген тамагың тук. Әлхәмдүлилләһ, бүген гауратыңны капларлык киемең бар. Әлхәмдүлилләһ. Һәм шуңа күрә моны белеп җәмәгать, Аллаһ Раббыбыздан риза булу, шулай ук көнчелекне бетерә торган сәбәпләрнең берсе. Һәм соңгысы, ул җәмәгать Аллаһ Раббыбызга тәвәккәлләү, Аллаһка өметләнү, Аллаһ Тәгаләдән хәерлесен көтеп, Аллаһ Раббыбызга өметләнү, шул булып тора көнчелекне бетерә торган сәбәпләрнең берсе. Һәм инде кем әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә әгәр дә тәвәккәлләсә, Аллаһ Раббыбыз аңа ярдәмче буларак җитә калыр дип әйтелә. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.